халкым. Алар турында сөйләргә бар минем тулы хакым. Һәрберсе шау тарихында калдырган җуелмас эз. Моңлы җырын, көен язган, я әйткән гыйбрәтле сүз. Татарстан Республикасының Birinci Президенты Минтимер Шәриф улы Шәймиевка. Без патшалар күреп үскәнмени? Хан, солтан безгә патшаны. Без өйрәнеп беткән идек инде. Урыс теле безгә башканы. Бер кешедә ләкин була алмый. Ходай Тәгаләнең кашкасы. Һәр кешенең була үз авасы. Һәр халыкның була патшасы. Нәсим дә безнең туган халкыбызның президенты булды, ил башы. Ни күрсә дә халкы белән күрә, иле белән күрә, ир башы. Татарга кайчан җиңел булган, заманалар һаман булгавыр. Шул булгавыр шунда дәүләт тоту, бигрәкләр дә авыр, мең авыр. Башым белән җавап бирәсең бит, милләт өчен, дәүләт өчен дә. Иң авыры һәм иң катлаулысы дәүләт тоту, дәүләт эчендә. Үз халкыңа синең игелекләр тау кадәрле. Күбрәк булмаса, ул эшләрне эшли алмас идең. Күкрәгеңдә кодрәт булмаса. Син һәр вакыт халкың белән булдың. Тора белдең әйткән сүзеңдә. Татарларны күккә күтәрдең син. Күтәрелдең бергә үзеңдә. Әсәңгә күп Уйсыз-кыйсыз ул, биек әле күге татарның. Иң мөһиме татарларга син бит, татарлыгын кире кайтардың. Син күтәрдең татар катламнарын, син киңәйттең татар шикләрен. Хак бәяне сиңа тарих бирер, бозмасалар тарих китләрен. Моннан соң да булалырмы татар, милләтләрнең данлы санлысы? Син сүзеңне әйттең татарлардан. Үзләреннән торабыз. Әткәйемә хәбәр килде, сугышларга китәргә. Бер янамын, бер көямын, белмим ни хәл итәргә. Чыгып киттеләр бар кеше, улауларга утырып. Әткәйемне озаттык без, күзләргә яшь тутырып. Әткәйем киткән чакта кара бишмәтем киде. Германнарны илдән кугач, шәяк кайтырмын диде. Әткәй тоткан килтәләргә карлыгачлар тезелә. Шул әткәйне төштә күрсәм, үзәкләрем өзелә. Әткәйем киткән чакта миңа күлмәк алды. Кызым киярсең диде. Бу сугыштан әйләнеп кайтмасаң, кем сагынып сөйләрсең диде. Акылны ситса күлмәгемне әткәй кайткач киярмен. Әткәем әйләнеп кайтмаса, кемгә әткәй диярмен. Әткәй сине төштә күрми. Ак күлмәк дигәнеңне, кайчан ишетербез икән, мин кайттым дигәнеңне. Әткәй киткәч 9 көндә сугышка барып керде. 4 ай буе исән йөреп, 5нче айда үлде. Әткәемне көтәм әле үлсә дә, военкомат өстәленә публика килсә дә. Еллар үтсә дә бетмәде. Әткәй синең үзләрең. Мәңгелеккә безгә калды әткәй синең сүзләрең. Февральдә дошман аңа хөкем чыгарган. Шагыйрь гомерен иле өчен биргән. Тормыш юлын торган җырлардан. Муабит төрмәсендә соңгы сүзен. Язган Муса кысып ярасын. Алман илендәге алмагачлар еллап әрнеп куйган алмасын. Кыргыда тулмаган ир башын, чакта палач балтасы. Каберендә ләгънәт укылгандыр үз улына егет анасы. Шагыйрь җанын күккә ашкан, җыры сәлам булып кайткан иренә. Татарларның чепчен батырлыгы үлгәндә дә җиңел үлде. Шагыйрьләрнең чепчен батырлыгы үлгәндә дә җырлап үлде.